senin яңа битең ақыры. Менә үз бите ашылды. Синең қолда білесің не китап? Яшел китап. Бик зур китап бу. Жауабын өзің айтасың ба біз? Вау, яңа татар пьесасы. Менә бит. Қайсы том жазылған ма? Чөнки алар 17-нче том. 2005 елда негіз салынған яңа татар пьесасы конкурсынан башланып кеткен бу зур вакыйга 2005 кенә булсаң. Мин шулай дип хәтерлим үзем. 17-нче том булгач, бу бит инде шактый зур эш эшләнгән дигән сүз җәмәгать. Син әле гадел таныш түгелсеңдер шушы. Мин интернет челтәр аша таныштым. Үземә информация барладым. Мин бит бу елны әле лабораторияның читкесендә булдым. Алмас. Менә бит көннән-көн үсештә син. Афарин. Иң беренче бит Алмаз укыды. Иң беренче шу. О, искәчермәс. Яла биттем дурак бала кебек. Миңа ошады Шул ул пьеса. Дигән пьеса Әйе. ялгышмасам, Раил Раил Сафинның Сафинның шулай. миңа бик ошады ул пьеса. Әле син мин үземдә дигәч мәйтәм, син үзеңдә пьеса Юк. язарсың дип уйладым. Сезнең уйларыгыз уйга килгән юкмы менә пьеса язып карарга дип? Мин утырып караган бар. Булмадымы? Миңа калса, драматург булып туарга кирәк. Юк, менә безнең кунагыбыз алай дип уйламый. Без әле Әле кунакта булачак. Әле уйлап карагыз, эчтәлеккә җиңүчеләр генә керә. Ләгә, алар 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 генә. Җиңмәүчеләр, пьесалар килүчеләр күпме? 60-тан артык диләр. Әлбәттә инде аның һәрберсе дә җиңүче була алмый, чөнки батыр бер генә була дигәннән, без ниһаять сезне үзебезнең чираттагы чыгарылышыбызда сәламнәргә бик шатбыз һәм безне тапшырабыз. Камал. FM. Фикер мәйданы. Ул бүген драматургиягә багышланган булыр. Бу кунак сөйләми, мин кунакта булачак дигән ишарә генә. Аның тиз генә безгә афишаны барларга Әйдәгез, кирәк. җәмәгать, карыйк әле. Атналык афиша. Атналык Чөнки афиша. афишаны алып укымасаң, танышмасаң, ятлап бетерлек түгел. 4 зал, кабат-кабат әйтергә кирәк, артык булмый бер качанда. Шуны да әйтәсем Әле килә. бит безнең ел сайын яңа татар пьесасы куела. Әйе. Җиңгән пьеса. Әйе, мәсәлән, хәзер ул безнең репертуарда көзге кайтаваз пьесасы бара. Аңа кадәр исәнмесез булган иде һәм сагынырсызмы? Шулай ук 2005 елдан алсаңында шактый пьесалар куелды. Бу соңгы елларны Бик гына күп. әйтәсең әле син. Әйе, әле соңгы елларны гына әйтеп киләм. Һәм әйдәгез инде хәзер афишага күчик. 25 февраль өйләнәм. 25 өйләнәсең? Син Өйләнәм. Кияүгә генә чыга аласың. Җәмәгать, әйе, рәхмәт. Кем белә хәзер? Бәлки кызлар арасында өйләнүчеләр дә бар. Алла сакласын, Алла сакласын. 25 февраль шулай ук килмешәк булачак. 26 февраль тапшырылмаган хатлар. 27 февраль Софлык музее бу әле күптән генә түгел чыккан безнең премьера. 28 февраль Булганчык еллар мөхаҗирләр. 1 март Сөйәркә. Универсаль зал 25 февраль килмешәк спектакле, 26 февраль күңелем кукурузы, 27 февраль мульт концерт, 28 февраль мульт концерт. Арык залы җәмәгать. 28 февраль нәниләр өчен концерт, 1 март Сөйәркә. Тагын бер яңалык. Уйнала ул залда. Тагын бер яңалык безнең әле 12-нче, 14-нче, 15-нче мартта Гашик Кәрип дигән премьера, үзенчәлекле премьера чыга, чөнки анда сез бер сүз дә ишетмәячәксез, дусларым. Ничә балай? Уйлап кара, менә сиңа сорау. Димәк, ул Пластик спектакль. Әйе, димәк ул Мәскәүдә пластик. укыган күренә. Туган көннәрне барлыйк. Туган көн, гомер бәйрәме. Кара, бу җыр булмаган Туган ияле. көн, изге көн ул. Сәламәт булы кайгы күрмә. Барчабыздан теләк шул. Та-да-да-дам. Һәм алар Рәйхан дәвами. 20 февраль Ирек Хафизов. Бу Кинчурин театрының Ирек Хафизовы түгел бу. Бу тамагыз. Ишетеп белүчеләр. Әйе. 22 февраль Әзһәр Шакиров. Ай, ускалым рәхмәт. 24 февраль Алсу Гайнуллина. Туган көннәрегез Туган безне. көннәрегез белән. Безне туган көннәрегез белән сезне, кадерле коллегаларыбыз, без сезне бик яратабыз. Сезгә алдагы тормышыгызда да, иҗатыгызда да шулай ук зур уңышлар теләп калабыз. Апрель айына билетлар сатуга чыкты, җәмәгать, хөрмәтле тамашачылар, караучылар, тыңлаучылар, ишетүчеләр. Белегез, безнең билетлар бар тик театрның үз кассасында. Яки инде үзебезнең төп чыганакларда гына сатыла. Ул безнең театр сайты, анда инде шулай язылырга, теркәлергә кирәк.
Һәм кассир белән билетонда гына бай. Бүтән интернет чыганакларда билетлар алып, инде менә шул кыргылдарлар дип әйтәләр, авыз рәвештә акча эшләргә теләүчеләр аркасында инде үзегез дә шундый күңелсезлеккә төшә күрмәгез зинһар өчен. Аның өчен безнең һәр вакыттагыча Telegram һәм ВКонтактедагы рәсми сайтларга язылыгыз. Үзебезнең kamalteatr.ru сайтына теркәлеп, регистрация узып, анда да инде бары тик төгәл мәгълүматны кабул итеп, аның белән эшли алачаксыз. Бу инде безнең җан ачысы, бу сез, чөнки без һәр вакыт тамашачы өчен борчылабыз. Кайгыртабыз. Кунакны да игълан итәр вакыт килеп җитте, чөнки без аны зарып кеттек, шуңа тиз генә бөтенсен әйтеп чыктык та. Яшь вакыт ул ямьле вакыт, гомереңдә бер генә. Янсаң көйсәң уфта димә, тик уйна да көл генә. Эх, дускайым, белсәң иде, ниләр уйлаганымны. Синең нурлы йөзләреңне күреп туймалманымны. Бу җыр кайсы спектакльдә яңгырый? Казан егетләре. Ул спектакльнең пьесын кем язган? Мансур Гыляжев. Кара, өмет бар бит җегеттә. Мансур абый, рәхим итегез. Безне караучыларга, тыңлаучыларга без сәламләп Мансур абыйның кем һәм нинди эшләр башкарып яшәгән кеше икән игълан итәргә тиеш. Без әлбәттә ул язучы, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, сәнгать хезмәт эшлеклесе, мәдәният хезмәткәре белән сәнгать эшлеклесе аерыла, сәнгать эшлеклесе югарырак. Бераз гына ягыштым, кичерә күр. Аннан соң инде чират буенча алган премиялар лауреаты ул Туфан Миңнуллин исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Марсель Сәлимҗанов исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Берсен генә әйтсәң дә була инде. Берсен генә әйтергә кирәк. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт Менә иң мөһиме. Иң мөһиме шул. Менә шундук бер киенеклек туды. Менә аларда бит Алла бирсә Тукайга әйләнүче ул шәхесләрбез. Дәүләт премиялар бөтенсенә. Юк, барыбер Тукай булып кала инде ул. Туфанда Тукайга әйләнмәй бит инде. Ул да мәңгелек үзе Туфан булып кала. Ул да зур премиялар, әлбәттә. Марсель абый да беркем дә Марсель була алмый. Режиссер һәм менә драматург бер нәрсә әйтәле. Кайчандыр Мансур Гыляжев премиясе булыр дип бәлки. Менә бит. Амин. Һәм менә шул Мансур Гыляжев премиясенә килеп җиткәнче, әлбәттә, бер сорау, менә кайчан яза башладыгыз дигәнне сез аны шул сорау эчендә җавап та бирсез дип уйлыйм. Ничек менә инженер төзүчегә укыган кеше, архитекторга укыган кеше Мәскәүгә китеп, яңадан Казанга әйләнеп китеп, гомумән бүтән сферага, юнәлешкә кереп китеп, иҗат итә башлый. Бәлки сез ике төрле кешедер. Бәлки шулайдыр. Ләкин һәр хәлдә миңа кызык түгел менә шундый тәртиптә эшләү. Бер эшкә бер вакытта килергә име, шул көне бу эшләргә, аннары сызымнар, ниләр кызык түгел. Мин иҗат кешесе. Мин теге тәртипле тормышны мин яратмыйм. Димәк, сәгате саны бүленгән. Юк. Мин иркенле тормышта яшәргә телим, мин аннары мин күңелемдә аз булса да хулиган. Шуңа күрә тәртипне бозырга яратам, шуңа күрә менә драматургия якынрак. Шуннан кирип киттем инде, кызык булмады. Эшләү теге төзүче архитектор булып эшләү кызык булмады. Эшләп өлгердегез. Сез укып 3 ел. Ул вакытта бит мәҗбүри иде. Кайдыр барып Институтны бетергәннән соң 3 ел мәҗбүри рәвештә эшлисең. Обязательно по распределению дип атала иде. Кайсы бинага карап, бу Мансур Гыляжев язган түгел, аның архитекторы, аның нигезендә төзелгән дип әйтерлек. Бар андый биналар, ләкин мин аларны күрсәтә алмыйм, чөнки өйот. Ул вакытта архитектурада иҗат юк иде. Типовой проектлар эшләп, Мәскәүдә мин режим белән инде. Режим белән, бөтен нәрсә режим белән. Беренче кызыгы юк. Һәм шуннан бу кызык булмаган өчен кайтуның сәбәпчесе бардыр. Ул иң беренче спектакль Казан егетләре түгелдер бит инде. Юк. Мин аңа кадәр бер 5 пьеса яздым, алар куелмады. Ләкин беренче пьесаны укып чыккач, минем әтием әйтте, улым, син бит яхшы драматург булачаксың. Һәм нинди пьеса ул? Шуңа күрә ул аның исеме Бумажный взрыв иде. Урысча менә архитектор турында. Ул аннары инде менә укый башладым. Аннары данлыклы халык язучысы Аяз Гыляжев менә шулай сөйләшә серләр ачылыр, чөнки арада бардыр кемнәрдер Мансур абыйның әтисе Татарстан Республикасының халык язучысы икәнен, Аяз Гыляжевның бала икән. Искәртеп үтү бер качан да артык түгел. Үзегезнең пьесагызны укып өлгереп, сезгә үз фатихасын биреп өлгергән автор бит инде. Шулай булып чыгам. Әти кебек кенә түгел, автор буларак та.
Шулай, ең қызық нәрселерін сөйлеп кетесім келе, еме менә драматургияға кіріп кеткенде, миңа әйтә мен бит инде теге ул вакытта бик иртә өйләнәләр җегетләр. Теге 20-21 яшьтә. Ә мин теге 25-ләрне, 26-ларны узганда, әйтә миңа, улым, чын драматург буласың килсә, тизрәк өйлән. Чөнки гел конфликт тормышында яшәргә кирәк драматургка. Шуңа күрә өйләнгән кеше генә чын гаиләдә яшәгән кеше генә драматург була ала. Менә бу әтинең беренче дәресләреннән берсе. Менә ничек капма-каршы фикер ияләре, икесе дә данлыклы авторлар, язучылар. Лев Толстой гомумән «Война и мирында» язып калдырган иң яңгыраулы цитатларның берсе: «Если хочешь потерять себя, мой друг, женись, женись, женись». Аманда юк, драматург булып туасың килә икән, өйләнергә кирәк. Шуңа күрә гел конфликт мөхәтендә яшисең. Менә шундый сорау туды. Драматург булып туарга кирәкме, яисә менә ничек драматургны үзеңдә уятырга? Буламы андый хәл? Минемчә, беләсеңме, менә театрга мәхәббәт ул балачактан башлана. Безне әти алып бара иде. 3 яшьтән үк без йөри башладык театрга, бүтән премьераларга. Ул әлбәттә йөрү генә түгел, без бит Марсель Селимҗановның бүлмәсенә кирип, шунда чишенә идек, иеме? Аннары бүтән аларның нәрсә сөйләшкәннәрен, ниндидер серләрен белеп, иеме, утыра идек. Менә шул вакытта ул Марсель абыйны күрү, ул бит гадәти синең кунакка килгән кебек кенә, балачага өчен гади нидер ират кына бит инде. Ул вакытта ул ике гылыбы күрешә. Менә буны аңлау качан килеп җитте? Ул соңрак хәзер генә аңлый башлыйсың. Ул вакытта нидер менә ләззәт табып, нидер кызыксыну белән дә яшәдек без. Анда бик кызык вакыйгалар булды, мәсәлән, утыралар әти белән Марсель абый сөйләшеп, анда әзрәк чәй эчеп, Аннары без залга кирип утырабыз, абый белән Искәндәр белән спектакль башлана, һәм сәхнәгә кем чыга? Берничә эпизодта Марсель Селимҗанов үзе. Чөнки анда ул вакытта Хидаят Султанов авырып киткәнме? Марсель абый сәхнәгә чыга. Кызгай бер менә исемдә калган нәрсәләр, бер премьерадан соң мәҗлес башланды. Һәм шунда Әсгәр Шакиров безне күреп, балаларны, бәлки генә балаларны сорый әтидән: "Аяз, балаларга лимонад бармы?" Әти әйтә: "Юк, алмадык бит лимонад." Әсгәр Шакиров ничек инде? Балаларга лимонад алмагансың. Һәм чыгып китте, йөгереп кайдыр. Якын рестораннан, аны бүтән җирдә таныйлар бит инде, Лимонады. Ул вакытта юк бит лимонад, бүтән кибетләрдә юк лимонад. Шул вакытта безгә лимонад, ул лимонадның тәме хәзер дә авызда, беләсеңме? Ул вакытта лимонад юк иде дигәннән шундук Мансур абый менә 5-ле биреп җитләсә, быел сиңа 65 яшь тулган юбилең белән котлыйм әле. Тамашачылар аңласын өчен кайсы чорда Мансур Гыйләҗевкә 3 яшь булганын сез менә шуннан чамалап санап чыгарырсыз инде. Быел ылпатлы язучыбызга, драматургка, кино сценаристка 65 яшь тулды. Исәнлек, саулык теләп калабыз. Менә шул чор аерылышын аңлатыр өчен иде бу. Азактан әле тагы да котларбыз. Һәм менә шул 5 ел битен язмыйча тордым дидегез. Яздым, тик бик куелыш булмады дидегез. Һәм беренче куелыш бишура булдым яки рәхәт яшәдекме? Юк, рәхәт яшибез. Беренче ул сатирик драма, сатирик комедия иде ул. Аны Дамир Сараҗеев куйды сәхнәгә. Ул бик уңышлы булып чыкмады, минемчә. Нишләптер белмим. Бәлки пьеса бик югары сыйфатлы булмагандыр. Белмим, аны халык кабул итмәде. Аннары булды Ахыр заман. Башта Ахыр заман. Сез аның Айтмасов буенча без Дамир Сараҗеев белән берлектә пьеса яздык. Ул пьеса, ул экранизация түгел. Сез аның инсценировкасын ясаучы автор. Инсценировка түгел, пьеса. Пьеса белән инсценировка аерыла. Аңлашылды. Пьеса языла по мотивам. Проза әсәре нигезендә язылган пьеса. Аны Шыңгыз Айтматов та ул спектакльне карады һәм шулай кабул итте пьеса дип. Автор үзе караган кеше. Инсценировка нәрсә белән аерыла инде алайса? Инсценировка ул бүтән күренешләр, диалоглар әсәрдән алына. Пьеса
ул яңадан языла, айрым әсәр үзең язасың диалогларны. Димәк, сезнең өзең авторлык хокугына иягез бар дигән сүз Әйе, инде. әйе. Сездә Ахыр заман без Дамир Сиражиев белән үзебез яздык. нигезендә яңа автор башкарган әдәби әсәр, ягъни пьеса килеп чыккан. Шуны аңлашылды хәзер. Күптән түгел безнең лаборатория кысаларында яңа татар пьеса лабораториясы булды инде. Менә анда без камера залында шулай ук тыңлап уздык. Яңа безнең әле яңа гына беренче адымнарын ясаучы драматургларның әсәрләрен. Шундый сорау бирәсем килә. Нинди пьесаларга күбрәк басым ясадыгыз? Ниндиләрне хәзерге режиссерлар бәлки күбрәк куясылары киләдер. Менә шундый сораулар туды. Ул бик кызык һәм нәтиҗәле лаборатория булды дип уйлыйм. 21 автор килде, дийме? Иң кызыгы, иң яшь авторга 14 яшь иде. Иң өлкәненә 64 яшь. Шуңа күрә 14 яшьлеге язып бетер алдымы? язып торалда бүген укыдык Ул аның әле пьесын. мәктәптә укый, Ул мәктәптә алгышмасам. укый, Апуш театрында актриса буларак катнаша ул. Кем белә, бәлки яңа Илгиз Зәйневләр үсәдер. Ул мәктәптә укыганда яза башлаган шулай. Менә шундый бик кызыклы автор. Мин инде күбрәк драматургиясының теориясын укытырга теләдем инде. Күбрәк теге академик форматта инде. Чөнки белем алмыйча, ул авыр жанр бит инде драматургия, шуңа күрә аның каноннарын, законнарын белмичә берничек тә язып булмый. Театрны белмичә иң беренче. Нинди юнәлештә менә мин хәзер аңлатырмын бер мисалда. Бер автор бар, бик талантлы яшь җегет, бик шундый заманча уйлый торган. Без аның белән эшли башладык. Һәм ул берничә дәрестән соң ул миңа алып килә инде материаллар, без аны карыйбыз, укыйбыз. Бик талантлы җегет, Һәм ул миңа әйтә: "Мансур абый, сез бит мине ниндидер авыл театрына тартасыз", ди. Ул шул кадәр теге заманча, теге иммерсив формаларын ярата торган инде, теге театр док, теге модный театрлар бар бит инде, теге авангардта бара торган. Шуңа күрә мин инде күбрәк теге мин әйтә идем аларга инде тамашачы йөри торган, чөнки буш залда уйнау артистка да кирәк түгел, тамашачыга да ул кирәк түгел. Шуңа күрә күбрәк уйлагыз тамашачы турында, якын темалар. Безнең тамашачы бүтән темаларны да ярата, дөресен генә әйткәндә. Сыйфатлы итеп Диапазон, трагедия, сыйфатлы, югары дәрәҗәдә чын профессиональ спектакльләр, любой жанр бездә бара, Ул трагедиядан, югары трагедиядан башлап, иң җиңел комедияга кадәр, безнең театрда ул гел шулай булган һәм шулай булачак та, минемчә. Бу дөнья дәрәҗәсендә дә, дөнья классикасы дәрәҗәсендә дә мондый мәктәп берәү генә булган дип беләбез. Ул ЛПДВ-гә шулай җыеп укыта торган булган. Менә шул дәрәҗәдәге ниндидер бер чагыштыру китереп буламы? Булмыйдыр, чөнки һәр кеше үзенчә өйрәтә, үз тәҗрибәсеннән чыгып. Чөнки менә мин кайбер ниләрне инде укыта башлагач, курсларны карадым. Менә Каляда мәсәлән, Һәм мин Каляданың ярты фикере белән килешә алмыйм. Мәсәлән, ул укучыларына әйтә: "Беркайчан да монопьес язмагыз. Чөнки ул иң авыр драматургиядә иң авыр жанр. Шуңа күрә сез ул дәрәҗәгә күтәрә алмыйсыз. Беркайчан да өйрәнә алмыйсыз, ничек монопьесаны язарга." Мин укучыларыма киресенчә әйтеп бардым: "Менә тырышып карагыз, иң авыр жанры." Һәм бер автор чынлап та бик уңышлы дип әйтәм, монопьеса язып китерде. Менә без дә шул кадәр югарылыкка күтәрәбез градусны. Һәр киридән артка әйләнеп кайтыйк. Димәк, беренчесе рәхәт яшибез булды. Аннары бит инде ахыр заман булды, инсценировка түгел, нигезендә Шыңгыз Айтматовның Плахы романы нигезендә яңа спектакль бу. Һәм аннан соң ниһаять Мин алып килдем театрга Бичура дигән пьесаны. Һәм аны Марсель абый укып чыкты да, "Юк, бу миңа ошамый." Аннары кемдер әйтте: "Әйдәгез читка уздырыйк әле." Һәм кече залда, Татарстан урамындагы бинада инде читка узды, бүтән артистлар җыелган инде, Шәүкәт Биктимировлар, бүтән халык артистлары. Һәм пьесаны кабул итмәделәр. Бу аңламадылармы, белмим, ни сәбәптән, бу безгә килешми, безнең театрга. Шунда Наиля Пагараева миңа килеп әйтә: "Мансур,
менә минем углым, без Фәрит белән таныш түгел әле. Мәскәүдә ГИТИСта укый. Киләсе елга тәмамларга тиеш. Менә аңа диплом эше пьеса эзли. Бир әле миңа. Ул вакытта бит кул язмалар бар иде, яме. Миңа бирдең кул язманы. Һәм берәр айдан Фәрит шалтырата. Мансур, мин синең пьесаңны укып чыктым. Миңа ошады. Давай мин моңа. Шуннан безнең дуслык башланды Фәрит Бикшәнтәев. Һәм менә шунда бик матур җыр FM булгач безнең дә җырлыйсызда. Безнең як, беләсеңме күп якын. Кара бүдрә чәчләреңне үрдердәсем килмидер. Әкрен барчы, әкрен барчы, безнең юлдан узганчы. Карап калыйчы дускайым, ике күзем талганчы, ике күзем талганчы. Олжабай, сіз өзіңіз прекрасно Yok жырлайсыз. ide. Buzub oturam, buzub. Biz ya sözlerini bilsin için gine. Ettim onda. Bayram, sen искиткеч матур җырлыйсың, име? Шеткенә җырлап җибәрмәдем, име? Гомумән мин яратам драма артистларын җырлавын, име? Чөнки драма артистлары бөтенләй башкача җырлыйлар, мәгънәсен аңлап, име? Менә бу җырны бит инде Салават та җырлаган, име? Зәйнәп та. Сез яхшырак җырлыйсыз. Һәм бу җырның авторы сез түгел бит. Юк, халык җыры ул. Ничек керә ул менә пьесага? Без инде пьеса төзелеше, пьеса язарга өйрәнү турында сүз баргач, бу режиссер белән драматургның гына эшеме? Яки менә шул бишура ул текстка кергән пьеса. Үзегез башта кертәсез. Чөнки менә җыр ничек кирип китергә тиеш, ул бөтен жанрда инде менә Райхан бик яхшы белә, име. Эмоциялар күтәрелгәндә, име, алар җыр формасында күчү ихтимал, име. Һәм шул урыннарда менә җырны кертергә кирәк. Һәм җырны кертеп җырлап булмаган очракта, мөсен Илдус Габдрахмановка кагыла. Атсы инде высший пилот. Шуңа күрә мин татар халык җырларын җыентыгын алдым да эзли башладым һәм менә текст буенча туры килде. Мәгънә буенча, име. Аннары инде Азат Хусаинов мәрхүм бик музыка язды. Кашан Казан егетләренә барып җыр. Казан Аннары егетләре син беләсеңме ничек язылды Казан егетләре? Менә Фәрит абый әйтә, ул ярты төн эчендә язылды ди. Ярты минут içinde. Шул вакытта Фәрит әйтә, миңа Фәрит Бикшәнтәев, ул башлап җибәрде менә бу нине. Ул әйтә, Мансур, кайталар ди, Шепкинчылар ди. Бер төркем артистлар уйнарга спектакль юк ди аларга. Давай, яз әле берәр шундый комедия. И ул миңа исемләп бирде артистларым, гәрчә мин аларны белмим, күргәнем юк. Шушындый ике состав 4 кыз булырга тиеш, 4 җегет һәм бер өлкәнрәк артист. 9 кешелек пьеса. Һәм пьесаның башын сөйләп бирде. Мин әйтәм, менә теге маркетинг буенча мин уйладым, менә уңышлы спектакль ул Казан белән авыл арасында булырга тиеш. Анда ярты персонажлар авыл, ул әйтә әйбәт. Давай шулай башлап җибәрде. Менә Пишән кибәне иртән Пишән кибәннән 4 егет килеп чыга ди. Һәм белмиләр ничек алар шунда ләккәнен. Менә мин сиңа башын бирәм ди, Фәрит Бикшәнтәев әйтә, "Адамын үзең язасың" ди калганын. Һәм мин шуннан Калды Казан, калды Казан. Тиле башлар, тиле булып калырлар. Һәм ул менә кайбер артистлар инде анда беренче составта уйнаган дөньядан да киттеләр, ләкин менә алар да башка артистлар әйтәләр, бу иң бәхетле чор иде безнең, менә без бөтен Шул спектакль уйнаган чор. Чөнки уңыш дигән нәрсә, аннары башка тамашачы килде ул вакытта. Мин бит ул вакытта көн сайын театрга йөридем, көн сайын. Көндез дә, кич тә мин гел театрда. Менә шушы уңыш сырын, комедияның шушы уңыш сырында гәрчә драмада бар. Ник тамашачы гомер буе менә һәр чорда шул комедияларга агылып йөри. Аларга ажиотаж ничек күбрәк икән? Безнең милләтебезгә хас нәрсә ул.
безнең халык тартыла менә шушындый жанрга. Менә мин сезгә бер драматургиянең бер кызык сирен аңлатып бирим әле, диме? Менә мин урыс драматургиясендә өйрәнеп, яхшы беләм дип саныйм инде, диме? Менә урыс драматургы ничек яза? Берәр катлаулы момент теге килеп чыкса, диме? Теге мотивировка, ничек сюжетны бурып җибәрергә, нәрсә барлыкка килә урыс драматургиясендә? Орак эшәсе. Һәм бик җиңел генә үзгәреш кертеп җибәрә. Монда инде сорамыйлар, нишләп бу герой моны эшләгән, менә ни сәбәптән. Аңлашыла. психик Аңлашыла халәте, бөтен нәрсә, эмоция- чөнки ул салмыш, диме? Ә бездә драматургия авыр нигә кирип китсә, нәрсә барлыкка килә? Җыр, бию һәм юмор. Менә сезгә татар Гади драматургиясенең чагыштыру. сере. Һәм лабораториядә бу сирне аңладылар, һәм әлеге лабораториягә җыелучылар язуларын дәвам итәрләрме? Минемчә дәвам итәрләр, беркем дә әйтмәде. Менә без ташлыйбыз. Мин әйттем аларга, Мин беренчедән аларга аңлаттым, драматургия ул иң элитный һөнәр. Әдәбият өлкәсендә, диме? Аннары бит инде хәзер теге прозаиклар, шагыйрьләр авыррак хәлдә калдылар, чөнки китапларны укымыйлар, диме? Китаплар сатылмый, бастыру да кыен. Хәзер һәрбер телефон драматургия- тоткан кеше драматург дип саный үзен. Бүтән исем белән. Ә менә драматургларга мохтаҗлык бик зур. Аннары шундый нәрсәне аңларга кирәк. Менә бу бина, диме? Менә сез уйный торган, сез бик бәхетле кешеләр, ул хыял тудыра кешедә бөтен драматургның Шундый бина. менә хыялы бар хәзер. Менә минем пьесаны шушында куйсыннар иде дип язалар дип уйлыйм мин. Бу драматургиянең бүгенге көндә күтәрелүнең тагын бер сәбәбе. Менә шул хәзер авыр сорауга, катлаулы сорауларга барып җиттек. Чөнки менә бу үсеш чоры, ул менә минем әтием дип әйтәсез инде, ул безнең өчен Аяз Гыйләҗев, Марсель абыйлар очрашкан, ул менә театр гөрләп торган, бер залда хәзер бездә дә репетициялар шулай бик күп бара. Ләкин драматургиядә һәм театраль режиссурада кытлык кичерә дип әйтә алабыз без. Чөнки үзебез күрәбез. Яшь режиссерларны бөтенләй бармак белән санарлык, актив рәвештә куелучы драматургларны шулай ук бармак белән генә санарлык. Моның сезнеңчә, сезнең күзлектә сәбәбе нәрсәдә? Сәбәпләр бер генә сәбәп белән аңлатып булмыйдыр дип уйлыйм мин. Ләкин матди мәсьәләләр әлбәттә беренче чиратта, чөнки драматург һөнәренең дәрәҗәсе төште. Дәрәҗәсе иң танылган кешеләр Советлар Союзы чорында ул драматурглар иде. Соңгы елларда менә бу планка бик түбәнәйде. Ләкин ул бит тормыш бит гел үзгәреп бара, диме? Менә бу бит инде көтелмәгән хәлләр, көтелмәгән түгел инде. Менә бу бүгенге көндә театрның ренессанс чоры, диме? Билетлар алу мөмкин түгел. Бөтен татар театрларында шулай бит инде, диме, хәзер бүгенге көндә. Аллага шөкер. Менә мин әйтәм ренессанс дип. Шуңа күрә менә хәзер театрның бик югары дәрәҗәсе, шуңа күрә драматурглар тартыла башладылар. Шуннан күрәм минне. 21 автор килде, диме, лабораториягә. 17 пьеса язылды. 17. Әле бит ул Казанда гына, әле бит тагын Әлмәттә дә лаборатория бара, диме? Шуңа күрә хәзер драматурглар, аннары әйтәләр бит инде урысча әйтеп китәм инде, количество переходит в качество. Шуңа күрә ул пьесалардан театрлар инде хәзер сайлап алырга мөмкинлек булачак дип уйлыйм мин. Без бу очракта инде әлеге яңа татар пьес конкурсын барлыкка китерүче Шамил Зинурушны искә алырга тиешбез, чөнки ул күп көч куйган кеше, урынчымакта булсын, игәнәчәләрне җәлеп итеп, игәнәче инде ул спонсорлар дип атала җәмәгать, шуларны җәлеп итеп һәм бу эш дәвам итә. Менә аның китабында да язылган 17нче татар пьесасы китабы. Димәк, 2 елга бер була, ел саенда кабатлана, эшләнсен, куелсын. Һәм гомумән шушы драматургия бурчу уятырлык бүгенге көндә. Без дөрес эшлибезме борчылып, яки булыр әле, язылыр әле. Һәрвакыт борчылырга кирәк, әлбәттә. Ләкин борчылып кына нәрсә эшлисең? Ул бит урысча әйткәндә штучный товар, диме? Сирәк туалар режиссерлар, диме? Сирәк туалар драматурглар. Һәм килеп җитә шундый чор, кинәт кенә берничә драматург бәлки барлыкка килер, талантлар. Һәм режиссерлар да нәкъ шулай бит. Уйламаганда, диме, көтмәгәндә каяндыр килеп чыгалар. Чөнки без бит генетика ягыннан бик талантлы милләт.
Senin kısa soruların vardır inде. Блиц сұраулар, Ие, әзірледім. Бірінші сұрау, языр алдынан ұзақ ойлап йөрисезме? Бик ұзақ. Бір ел ойлап берейін. Нинди темалар сезнең өчен якынрак? Бүгінгі күнде ме темалар өзгеріп тұра, дұрысың әйткәндә. Бүгінгі күнде халық білмеген зур шәхесләр. Чөнки біз ике кешене генә беләбез. Татар дөньясында безнең инде геройлар ул Тукай, Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил. Ә безнең тарихыбызда андый шәхесләр берничә дистә. Менә шуларның исемнәрен бүген алар әдәбият өлкәсендә, сәясәт өлкәсендә, спортчылар, фән өлкәсендә һәм башка. Менә, мәсәлән, мин яздым хәзер Нур Алимов турында Карамалай дигән. Ул беренче чемпион, Россиянең бокс буенча беренче чемпионы. Татар җегете. Бүтән Россиянең узган гасырның 1911 елда җиңгән менә шул чемпионатта. Хәзер аңлашылды инде ни өчен ул танылмаган. Шундый сорауда җавап та бар бит. Юк, ул вакытта Бүтән Россия татар җегете. Ул нык танылган шул вакытта. Аны бүтән Россия белгән аны. Аны бит инде үстерү өчен эшләргә кирәк тагы да. Әле үзе бакыйлыкка күчкәч тә онытылмасын өчен. Бу кыска җавап булмады инде. Кыска бу темага сәгатьләр сөйләшеп. Өченче сорау, сезнең иҗатыгызга йогынты ясаган драматург яки әдәби әсәр? Әдәби минем драматургия Достоевский. Мин бик яратам Достоевскийны, һәр кайта укыйм. Һәм бер генә әйтәсем килә, цитатаны име. Илон Маск, Америка кешесе, әйтте, одна книга Достоевского заменяет всю современную литературу по психологии. Чөнки иң бөек психолог ул булган Федор Михайлович Достоевский. Сюжет өстендә ничек эшлисез? Башта идея, аннан персонажлар яки башта персонаж, аннан идея? Төрлечә башлана ниләр. Кайбер вакытны кызык башта була, кайбер вакытта персонаж кызык. Кайбер вакытта менә сценография, мәсәлән, Микулай килеп чыкты, башта сценография, менә курчаклар, ниләр, ниндидер менә шундый сценография, вот, төрлечә. Бишенче сорау, заманча театрга нинди карашыгыз? Мин әйтеп киттем инде, бүген менә безнең театр, татар театры зур үсеш кичерә. Монда күп ниләргә бәйләнгән, күп сәбәпләргә, мәсәлән, менә мин уйлыйм, 20-нче гасыр ул кино гасыры булган, Ә менә 21-нче гасыр театр гасыры булачак. Чөнки мин һәр кыска гына алып китәм, чөнки кеше арый экраннардан, кеше арый интернеттан тере кешене күрәсе килә. Үзегезнең пьесалардан иң яраткан персонаж? Так, менә бүген көндә Карамалай. Карамалай. Әйе. Үзегезнең, әйттемсен, башта тырышлык, аннан илһам яки башта илһам, аннан тырышлык? Һәрбер кунакка бирәбез бу сорауны. Белмим инде, миңа бит язу бик җиңел, беләсеңме? Миңа яшәү авыр. Язу җиңел, мин уйлап та тормыйм анда. Теге илһам дигән нәрсә, белмим, ул миндә бүтән вакытта, һәр вакытта бар дип уйлыйм миндә илһам. Иҗади кризис белән ничек көрәшәсез? Минем булмый ул, булганы юк. Менә бит. Шуңа күрә көрәшерлек нәрсә юк. Соңгы сорау, яшь драматургларга бер киңәш. Бер киңәш ихлас булырга. Менә бит. Ихлас һәм тугры. Без бүгенге кунагыбыз белән саубалашып, тапшыруыбызны төгәллибез. Камал. FM. Фикер мәйданы. Уңышлар, дустым.